Желаю. Ошеймиz sen aşağı oynarга? Ага. И шашки. И шашки oynayabız ya. Şolay dostlar. Үйренебез, исте калдырып бара барсын да, аңлап. Молодец, Ислам әйме? Ага. Шундый рәхәт. Әйдә, давай, син укыт. Мин бу ягына төшертәм видеога. Нидә? Хәерле имин кичләр дуслар. Безнең менә шулай уза кичләр бүген. Шахматка сабырлык бетте. Күчтек без. Шашкага Ислам. Давай, әйдә. Әйдә, йөри. Алар могут шашкилар. Әйе, нишләргә могытлар алар? Секс? Мин сине алмыйм. А мин сине алмыйм. Давай, ничек? Әйе. Үзең кара кайсы белән? Или вот это? Әйе, вот Или дөрес. вот это, блин. Давай от белән лучше була. Не, вот это. Давай, үзең кара. Шулай өйрәнеп утырабыз без икәү. Молодец, Ислам, молодец. Именно вот так. Там где-то. Әйе. Сау. Әйе, давай, әйдә, хат яса. Опа.